Алдагы кутлау сәламебез зур Чиркли авылына үчә. Бүген үзенең 95 яшьлек тантаналы гомер бәйрәмен, олы юбилеен Татар Сайман авылында туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Лихманова Алия Билал кызы каршылый. Аны матур туган көне белән ихластан кызы Мөнирә, оныклары Әлфия, Гүзәл, Али, Усман, килене Венера, кияве Әббәс, оныкчалары Лилия, Али, Гөлназ, Юсип, Ләйсән, Гөлнур һәм Айгөл котлыйлар. Гомер агышын бер нәрсә дә туктата алмый. Ләкин кеше гомерен матур, әһәмиятле эшләре бәяли һәм гомерлеккә калдыра. Газизыбызның балачак һәм яшь үсмер чакларын гомердә дә кабатланмаса иде дигән килеш искә ала ул. Авыр мизгелләргә туры килгән бу елларда сугышта булган якташларына ярдәм итеп, яшь үсмер булуына карамастан җәен дә кышын да урман кистек, окоплар казыдык дип сөйләп искә ала. Аның үсмер вакыты бик авыр елларга туры килә. 1943 елны кайнар сугыш барган чорда әтиебез Лихманов Айсәидиятулла улын очратып алар гаилә коралар. Әтиебез дә сугыш ветераны. Авылда безне, 3 балаларын тәрбияләп үстереп, күпләргә үрнәккә куярлык гомер кичерәләр алар. Әниебез гомер буе колхозда бозаулар фермасында көне-төне эшли. Әҗәй көне барлык авылдашлары белән бергә кырда ура күрә, ашлык суктыра. Әбиебез бик сабыр, тыйнак кеше. Андыларга ак әби диләр татар халкында. 25 ел авылда депутат булып тора. Бик күп медальләргә лаек була. Мактаулы дәрәҗәле исемнәр иясе. Гаять катлаулы язмышы аңа бер-бер артлы югалтулар да алдан ук хәзерләп куйган. Кызганычка каршы беренче кызы вафат була. Аннары тормыш иптәше дә бу дөньяны ташлый. Соңыннан малае, улы да югала. Шулай булса да язмыш аны сындыра алмый. Хәзергә кадәр Алла ризалыгы өчен әбиебез намазын укып, дугасын кылып тора. Хәзер үзенең кызында оныклары белән һәм оныкчалары белән зур гаиләдә гомер кичерә. Әбиебезне туган көне уңаеннан кайнар кытлап, Россия президенты Владимир Путин открыткасы бүләге тапшырылды һәм авыл башлыгы да туган көне белән кытлады. Август айында туган кызы Мөнирәнең дә 16 санында туган көне булып үтте. Олы таянышы булган баласы безнең әниебезне дә кытлап китеп саулык, сәламәтлек теләр идек. Сабыр йөрәкле, изге күңелле әниебез, әбиебез. Син безнең өчен иң якын, иң кадерле кешебез. Гомер буе зур җаваплылык сорый торган эштә эшләдең. Әтиебез белән без балаларыңны туры юлдан атларга өйрәттең. Хәзер дә зирәк, акыллы киңәшләреңне биреп яшисең. Көн, таң атса, синең барлыгыңа куанабыз, әни. Дип эндәшәбез без һәм бәхетле икәнебезне белдерәбез. Бүгенге көндә син безгә ышаныч та, терәк тә, әти дә, әни дә. Шушы яшеңә җитеп, авыр мизгелләр кичереп тә бер генә дә зарлануны, уфтануны белмисең. Җиңең сызган улы, адымнарың ашкын улы. Син пешергән ризыклар, син ясаган шәйләр тәмле дә, бәрәкәтле дә. Оныкларыңа әби тәмен, әби тәрбиясен биргәнең, безне үз канатың астына җылытканың өчен мең рәхмәт сиңа, кадерлебез. Киләчәктә дә саулыкка тиенеп, имин таңнар каршыларга насыйп булсын. Шәчләреңә шал керсә дә, син бит безнең йөрәк түрендә. Озак яшә, кадерлебез, авырмыйча. Син дөньяда безгә бер генә. Әнкәй диеп әйтер кешең булу нинди бәхет бит ул дөньяда. Кадер-хөрмәт күреп үтсен гомерең, урыннарың булсын гел түрдә. Сиңа рәхмәт сүзен әниебез белдерәбез туган көнеңдә. Үстердең син безне кеше итеп. Олы рәхмәт барысы өчендә. Хөрмәтле Алия Билаловна, бар изге теләкләр дә чынга ашсын. Бәхетле булып алда да гомер кичерегез. Хәзер яңгыраячак җырны сезгә бала оныкларыгыз күчтәнәч итеп юллый. Кабул итеп алыгыз.
Жылытырбыз назлап йөрәктә. Шатлыгымнан күзгә яшьләр тулган. Рәхмәтле без сиңа мәңгегә. Әни синең җылы карашларың, бәвакыр чак бөтен кайгыдан. Кочагыңда безне син үстердең. Барасын да күрә белеп алдан, әни бәгъре. Һәр вакытта кочагыңны сагынып, кайтырбыз без туган нигезгә. Кочагыңны җәеп каршылыйсың, иң кадерле кеше әни син безгә. Әни синең җылы карашларың, бәвакыр чак бөтен кайгыдан. Кочагыңда безне син үстердең. Барасын да күрә белеп алдан. Әни синең җылы карашларың, бәвакыр чак бөтен кайгыдан. Кочагыңда безне син үстердең. Барасын да күрә белеп алдан, әни бәгъре. Әни синең ягымлы йөзеңдә балкып торсын һәр чак елмаю. Күңелләрдә янда сине булганга